Хайырлы кеш, сіз жаңалықтар шығарылышын қарайсыз. Студияда Алина Хисматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Қызыл лента кесілді, өлішшілер нихаят өз фатирларына кірді. Бүгін тантаналы рәуіште 65-05 йұрты қоланышқа тапшырылды. Балыққа барғанда хауа тұрышына қорамайлар ғадаттан тышқалар министрлігі Камылғасына рейд білен шықты. Алкогольден баш тартыр үшін ауылға көшелер. Татарстанда спиртлы ішімлеклерден баш тартырға тілеушілер үшін яңа методика болдырылды. Вағда етілген фатирларын 3 ел күттілер. Бүгін 65-05 йұртында тантаналы рәуіште лента кестілер. Йұртны 2013 елдағы қолануға тапшырырға тиеш еділер, әмі алданған үлішшілер өз фатирларына бүгінгіне бірінші тапқыр аяқ басты. Езде 19 ғайлы бүкінні 3 жыл күтті 2014 жылда берді түзіліш ішлері 8-ші қатқа жеткен келіш тұқтатылды. Бір ел үлік йұртны түзіп бітірге 2-ші ұйышма алынды. Шәхір хакимияты мұның үшін аңа жер кешерліктері бөліп берді. Түзіші ұйышма 65-05 йұртын қолануға тапшырыр үшін 164 миллион сом ақша сарыф еткен. Қорқтық, конечно, переживать еттік, бекінік переживать еттік. Юғалі көрмедік. Но барыбыр инде надежда булгач көттік. Именно бүгін килеп җитте шундый көн, сөйнечле көн, что жаңа елны жаңа квартирада уздырачак. Йорт төзелгән арада шәһәрдәшләр арасында ипотекаларында түләп бетерүчеләр бар. Бүген алар беренче тапкыр фатир бусагаларын атлап кирде һәм гаҗәпкә калды. Бирегә күченер өчен төзекләндерү ясалмаган. 10 ел алганы 4 ел эчендә түләп бетердек, Аллага шөкер. Ну, системая дин турында сүз вообще ышаныч әйтмиләр. Акчасы юк, банкротился диләр фонны. Була без шушылай сөйләштек диләр. Черновой гына сдавать итәргә. Әмма төзүчеләр дә шәһәр җитәкчеләре дә җаваптан качмый, барысында килешү нигезендә башкарырга вәгъдә иттеләр. 82 фатирны куллануга төзекләндерү ясап тапшырачаклар. Если в договоре предусмотрено, значит будем делать. Если не предусмотрено, делать не будем. Как в договоре предусмотрено, так эти обязательства нужно. Но я хочу сказать, что сегодня уже дом есть. Уже можно говорить о чистовой, о черновой. Самый главный дом есть. С теплом, с крышей над головой. Бүген шәһәрдә тагын 356 алданган өлешче кала. 65-нче микрорайонда 4 йорт озак төзелүчеләр исемлегендә. Аларны куллануга тапшырыр өчен 700 миллион сум акча кирәк. Төзелеш эшләрен 2017 елда яңартачаклар. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Германия депутатлары Евросоюзга Россиягә карата санкцияларны көчәйтергә тәкъдим итә. Әмма шаллы супермаркетлары һәм республика фермерлары моны үз файдасына куллану ягын карый. Бүген алар авыл хуҗалыгының беренче урынбасары катнашында хезмәттәшлек итү шартларын карады. Бу исә шаллы кибетләрендәге киштәләрдә җирдә фермерлар җитештерген продукция барлыкка килә дигән сүз. Тулырак хәбәрчебез Гүзәл Шихапова дәвам итә. Җирле супермаркетларда фермер хуҗалыклары белән аралар җайга салына башлаган инде. Чит ил товарларына караганда үзебездә үстерелгән бәрәңге һәм җиләк җимешкә сорау зуррак. Санкции с нас как бы не сняты, но агропромышленный комплекс имеет от этого только пока плюсы. Пусть не такие ожидаемые, которые мы все ожидали, ждем, но все же плюсы, есть какая-то уверенность, есть какие-то надежды определенные в этом, и мы это ощущаем. Пусть они продлятся еще дольше, а мы, может быть, за этот период более основательно встанем на ноги. Тукай районы фермерлары ел сайын 800 миллион сумлык ит, сөт, яшелчә сата. Сату җиңел бирелми. Ярминкәләрдә туңарга бәяләрне киметергә туры килә. Бу исә кесәгә суга диялар. Шуңа күрә авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре супермаркетлар белән хезмәттәшлек итү ягында. Фермерларга, значит, булсын гарантированный кая үзләренең продукцияларын сатырга. Но тем не менее, значит, әле безнең фермерлар җиңел генә кирип китәлмиләр ул ситуациягә. Потому что бар определенный, значит, ниләр тормозлар дип әйтгәндә, определенный әзрәк аңлашып та җитешмәгәнлекләр. Менә бүгенге совещание шуның өчен инде булды. Менә шул аңлашып җитешмәгәнлек буенча, бәяләр буенча уртак тел табып, бер-беребезне, значит, менә шулай поддержать, бергә эшләргә. Республикада җитештерелгән продукция өчен кызарырга туры килгәне юк. Хәзер сыйфат турында гына түгел, аны урнаштыру турында да уйларга кирәк. Эре ритейлерлар җитештерүчегә үз таләпләре
таләпләрен куя, аларны продукцияның тәмегенә түгел, размерлары да кызыксындыра. Хезмәттәшлек шартларында буларны да истә тутасы була. Мало на сегодняшний день научиться производить продукцию. Нужно ее готовить и уметь продавать. Продавать по достойным ценам. Работать с нашими партнерами. Шаллы эшмәкәрләре дә берләшергә әзер килешүләр төзегәндә хуҗалыкларда җитештерү күләменә зур игътибар бирелмәячәк. Иң мөһиме сыйфат һәм эшләү теләге. Әгәр Шаллыда мондый хезмәттәшлек уңай нәтиҗәләргә китерә икән, бу тәҗрибәне Татарстан буенча кулланачаклар. Сатып алучылар өчен дә файдасы тияргә тиеш. Эшмәкәрләр арзанрак сатып алса, киштәдәге бәяләр дә түбәнрәк була. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүгін ертен һава температурасы 4 градус жылыны күрсәттем, демәк, сулыклардагы бузда өри башлады. Шул сәбәпле коткаручылар һәм административ техник комиссия белгечләре Каманың түбән бьефына рейд белән чыкты. Аларга исә безнең иҗат төркеме дә кушылды. Коткаручылар, башкарма комитет хезмәткәрләре һәм журналистлардан торган команданы күрүгә балыкчылар качарга ашыкты. Барысы өчен дә бер ирад җавап тотты. Вы же знаете, сколько здесь трупов уже, сколько провалились. Знаете, что здесь лед непостоянный. И сейчас шлюзы промывать начнут, опять лед поднимется. Әмма балыкчының үз 90 ул бу урында боз калынлыгы 20 сантиметрдан да ким түгелде. Әмма җылы һава торышы булганда боз көпшәкләнә, ярыла. Өстәвенә бирде су агымы да көчле. Здесь вот можно померить, здесь 20. Тут рядом будет промоина, там где 1 сантиметр. По-хорошему пытаемся вас призвать. Каманың түбән бьефы балыкчылар өчен тыелган урын. Элеккеге елга причалыннан түбән Кама гидроэлектростанциясына кадәр булган урында кармак салу тыела. Балыкчыларга ошый, агым көчле булганга балык күп. Әмма кайчакта моның өчен кыйммәт түләргә туры килә. Коткаручылар бер атналык булган очракны искә төшерде. Был сброс воды и лед откололся. Ну и рыбаки, соответственно, которые здесь были, они в основном все рыбачат на кромке. И эта льдина оторвалась от основного льда и уже пошла в плавание. И вот за этими рыбаками мы и ездили. Коткаручылар су астаучылары белән дә әңгәмәләр уздыра. Башкарма комитетта исә штрафлар кулланып, балыкчыларны акылга өйрәтергә телиләр. Тыелган урында кармак салган өчен беркетмәләр төзиләр. Тонкого льда уже нету, так как в статье 3.10 там еще прописано есть то, что выход на тонкий лед от 5 до 7 сантиметров. Если толщина льда превышает 5-7 сантиметров, то есть, естественно, мы составляем только за выход на опасную зону. А здесь нижний бьеф Камы, шлюзовые, как вы видите, здесь очень опасная зона, здесь запрещено совсем находиться даже. Кагыйдәне бер тапкыр гына бозсаң кисәтү белән шикләнергә мөмкин. Бу хатаны кабатлаучыларга 1500 сумнарыннан ваз кичәргә туры киләчәк. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Алкоголизм һәм наркомания. Әлеге заман аширләре белән кем көрәшергә тиеш. Гадәттә урыны дәвалау белән дәүләт учреждениеләре һәм аның якыннары шөгыльләнә. Соңгы елларда бу эшкә хәйрия оешмалары да алынды. Союз Добра оешмасы да тернәкләндерүнең яңа методикасын тәкъдим итә. Аның асылы даруларсыз эш һәм табигать белән дуслашу ярдәмендә матур тормышка әйләнеп кайтуда. Әлеге гади генә авыл йортында 10 ират яши, элек алар таныш булмаган. Хәзер уртак бәлә берләштергән, берсе наркотикларны ташлый алмыйча интексә, икенчеләре алкоголь белән арасын эсә алмаган. Беркемне дә көчләп тотмыйлар, яман тормыш рәвеше белән саубулашу өчен 1 ел кирәк ди оештыручылар. Много всего положительного, захлебываются мои эмоции, да. И я вам тоже, как говорится, рекомендую, всем рекомендую. Тернәкләндерүнең мондый ысулын Союз Добра оешмасы тәкъдим иткән. Проект авторлары үз акчаларына йорт сатып алган. 40 сутыйлык участоклары да бар. Барлык корылмалар да искерә башлаган. Хәзер дәваланучылар һәм проект җитәкчеләре үз көчләре белән 2 катлы йорт салуга керешкән. Нигезен җәйдән үк әзерләгәннәр. Көзен ярты тонна бәрәңге уңышын җыеп алганнар. Үзләре тавыклар үрчетәләр. Возможно, с козочками вопрос сейчас решается. Но если кто-то у нас какой-то появится, супер скотовод, любитель животных, то, возможно, какие-то уже больших там коров, свиней и так далее. Ну, пока вот курочки. Көндәлек эшләр бүленгән. Берәүләр урамда эшләсә, берәүләр аш бүлмәсендә күзү тора. Бүген Иван пешекче борщ әзерли. Кайчандыр ул наркотиклар, алкоголь кулланган, инде 1 ай тернәкләндерү үзәгендә. Каждый день новый суп, новое меню. На неделю расписано все как по нормам полагается. То есть, пища хорошая, мясо, супы на курице, то есть не постная. Вот салаты, капусту делаем.
Көн тәртибендә бер буш сәгатьтә юк, көн сайын җыелышлар уза, бергәләшеп дини китаплар укыйлар. Үзәк җитәкчеләре бу авыруларны дәвалаганда психикаларын торгызырга ярдәм итә. Мы никому не навязываем, да, своих вероучений, но наше учение, да, оно, конечно, да, основано на Библии. Вот. Мы читаем Библию и познаем Господа Бога тоже, да, через исследования Писаний священных. Для нас установочка, чтобы мы ценности духовные вернули. Например, те же самые послушание своим родителям. Эшләр беткән арада гитара уйныйлар, ялларда совет мультфильмнарын һәм киноларын карыйлар, медицина препаратлары гомумән кулланылмый, сәламәт яшәү рәвеше алып барырга өйрәнәләр. Еллар дәвамында наркотик һәм алкоголь кулланучылар бу яман гадәтләрдән баш тарту мөмкин дигән нәтиҗәгә килгән. Әлеге үзәк эшли башлаганга 1 елда юк әле, дәвалану курсларын узучылар хәзер башкаларга ярдәм итә. Жизнь дана один раз, осознайте. Придите к чистой жизни. Один раз живем, чтобы слезы наших родителей текли от счастья, чтобы они радовались. Каждый должен сделать выбор. Тут только два пути, или вверх, или вниз. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Ленар Султанов, яңалыклар. Яңа елга да күп калмады. Якынарга нинди бүләк бирәсен уйларга вакыт. Сыйфатлы куртка яки матур тун һәркемнең күңеленә хуш киләчәк. Аларны отышлы бәягә каян алырга мөмкин? Безнең сюжетта. Жылы тәнгә рәхәт һәм матур өс киеме Зима кибетенә яңа коллекция кайтты. Мутон, шәшке туннарның хатын-кызлар һәм ир егетләр өчен пуховикларның киң ассортименты тәкъдим ителә. Барлык хайры туннарның бәясе 23 мең сумнан кыйммәт түгел. Мутонга 35% ташлама каралган һәм әлбәттә бонуслар. Тун алсаң, икенче өс киеме бүләккә. Решил порадовать себя перед Новым годом. Зашла в магазин, купила себе вот такую шубку. И в подарок мне дали замечательный пуховик. Сегодня зашла в магазин «Зима» и купила себе замечательную шубку. Еще дали пуховик в подарок. Спасибо, магазин «Зима». Зима кибетендә бөтен гаиләне киендерергә мөмкин. Бирдә хатын-кызлар күңеленә ошаган өс киеме таба ала. Ир егетләрдә әйберсез кайтып китмәячәк. Шулай ук балалар өчен дә өс киемнәрнең төрле модельләре бар. Сайлап алганда сатучылар ярдәмгә әзер. 36-дан 72-гә кадәр барлык үлчәмнәр дә бар. Матур һәм җылы өс кием алырга соңга калмагыз. Зима кибете Палитра сәүдә үзәгенең 3-нче катында урнашкан. Россия һәм Корея җыелма командалары күзгә-күз очрашачак. Бу елларда шәһәрдә Корея илчесе кубогына халыкара тэквондо ярышлары була. Турнир 4 декабрьдә Бус районында үтәчәк. Илнең командасы составында исә 8 шәһәрдәшебез катнаша. Шуңа күрә дә ярышлар Чаллыда узачак. Бу сезгә ишеткәч соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.